Татарстан рәссамнар берлегенә 85 ел. Шушы вакыт эчендә берлек Россиянең алдынгы иҗат оешмаларының берсенә әверелде. Бүген ул 200-гә якын профессиональ рәссам, скульптор, график, декоратив гамәли сәнгать осталарын, театр сәнгать белгечләрен берләштерә. Юбилей уңаеннан махсус ачылган күргәзмә республикабызның күп милләтле сәнгатен, жанр, стиль байлыгын һәм төрлелеген тәкъдим итә. Күргәзмә экспозициясенең мөһим өлеше яшь рәссамнар, Мәскәү һәм Санкт-Петербург сәнгать югары уку йортларын тәмамлаучылар эшләре. Шушы күргәзмәнең исеме «Новизна һәм традиция», яңалык һәм традициялар. Аннан инде күренеп тора, безнең шушы үзенчә күргәзмәнең үзенчәлеге дә шунда. Безнең инде бик уңышка ирешкән, зур исемнәргә лаек булган рәссамнар белән бер рәттән без шулай ук тәкъдим итәбез бүген яшь рәссамнарны да. Нәкъ бу картинада кебек, бу күргәзмәдә төрле художниклар җыелган. Монда Харис Абдрахманович Якуповтан башлап һәм яшь рәссамнар да җыелган. Алар бетерделәр Казан художество училищесын, аннан соң Мәскәүне бетерделәр, Санкт-Петербургны бетергән. Эс кайталар хәзер инде. Но кайтсалар да барыбер союзга кереп, мастерскойга алып, әкрен генә эшләп йөриләр.